Сіз яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, туры эфирда эшләүне дәвам итәбез. Ковид белән бәйле чикләүләр үтәлеше еш кына рейдка чыгып тикшерелә. Шушы көннәрдә Казан транспортында битлексез йөргән пассажирлар ачыкланды. Әлбәттә, андый вакыт тавыш-тынсыз гына булмый. Тикшерүчеләр белән рейдта безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Битлекләрне тикшерү рейдын кояшлы трамвай маршруты тукталышыннан башладылар. Кичке як пассажирлар күпләп йөри торган вакыт. Битлек кимәгән яки битлек киеп йөрүдән башлатучыларны тукталышта ук төшереп калдыралар. Шунсыз трамвай кузгалып китмей. Беренче трамвайда ук битлексез кешеләр шактый булып чыкты. Кайберәүләр кисәтү ясагач та битлек кияргә ашыкмады. Покиньте, пожалуйста, транспортное средство. Давайте людей не будем задерживать расписание трамваев. Люди и так жалуются, что трамваи ездят нерегулярно. Давайте не будем задерживать. Давайте вы мне письменно все это напишите. Но выйти нужно будет с транспортного средства. Он не поедет дальше. Кагыйдәне бозучыга төшеп калырга туры килде. Рейдлар вакытында бу сирәк күреш түгел. Битлектәр булуны гына түгел, пассажирларның аларны ничек йөртүләрендә тикшерәләр. Будет правильно. Октябрь айында гына да троллейбус, трамвай һәм метрода битлексез 8000 га якын кеше теркәлгән. Безнең метро электр транспорты предприятиесе хезмәткәрләре тарафыннан 5 төркем формалаштырылды. Көн саен трамвай һәм троллейбус тукталышларына да тикшерүләр белән чыгабыз. Тикшерүчеләрне теләсә кайсы транспортта очратырга мөмкин. Җәмәгать транспортында рейдлар кичәйтелгән режимда үткәрелә. Фанис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.